Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Сез музыкаль каймак хит парадын карыйсыз. Әле 14 февральгә бүләк тапмадыгызмы? Нәрсә алырга белмисезме? Безнең җырчыларның киңәшләрен тыңлагыз. Алар юк бар әйберләр тәкъдим итмәс. Гашыйклар көнен җырчылар ничек үткәрә? Сөйгән ярларына нәрсә бүләк итәчәк? Мин, Лилиана Эрназарова, сезгә сөйләрмен. Тапшыруны башлыйбыз. Музыкаль каймак хит парадында шәп премьера каршы алабыз. Xuday seni яшьлек соқмағынан узганда Яратуым кеше арта бара Мұңлы жырым таңда сузганда Язлар булып кердәй күңелемә Назың белән мине караттың Моңсу күзләреңә мин гашыгмын Серле күзләреңне яраттым Язлар булып кердәй күңелемә Назың белән мине караттың Моңсу күзләреңә мин гашыгмын Серле күзләреңне яраттым Иңнәребез булсын безгә терәк Юлларыбыз булсын гел уртак Җимеш агачыбыз чәчәк кыймас Тигезлек тәгъмер без булсак Язлар булып кердәй күңелемә Назың белән мине караттың Моңсу күзләреңә мин гашыгмын Серле күзләреңне яраттым Язлар булып кердәй күңелемә Назың белән мине караттың Моңсу күзләреңә мин гашыгмын Серле күзләреңне яраттым Язмышыма рәхмәтлемен бүген Бәхет көтәм килер көндә дә Безнең сөю мәңге янып торсын Аяктысы булып төнләдә Язлар булып кердәй күңелемә Назың белән мине караттың Моңсу күзләреңә мин гашыйкмын Серле күзләреңне яраттым Язлар булып кердәй күңелемә Назың белән мине караттың Моңсу күзләреңә мин гашыгмын Серле күзләреңне яраттым Моңсу күзләреңә мин гашыйкмын Серле күзләреңне яраттым Музыкаль каймак хит парадының киләсе баскычында Алинә Сафиуллина. Җырчының әлегә йөрәге буш. Үлеп гашыйк буласы килә ди ул. Алинәнең сөйгән яры тәртипле, көчле, өлгер, күп сөйләми, шул ук вакытта эшли торган кеше булырга тиеш икән. Егетләр, әгәр бу критерийларга туры киләм дип саныйсыз икән, Алинә белән элемтәгә кирегез.
Бәлки, бәхет елмайыр. Олина Сафиуллинаның TMTV Production командасы белән төшерелгән клипларын карыйбыз. Қарлы яңғыр яуар, сағышларға сала, ялғызлықта қалған жанымны. Тілә бәғірімні, үзе өзегімні, юғалтылар сүйген ярымны. Ой, хисләрім буран, юлларымда тыман, йыллар қаплы юзыған ғүмірні. Ойлайм өткенлерді, сүйу исен әлі, көңіл күтә хаман өзіңні. Қарлы яңғыр яума, хисләремне юма, ялгыз итмә кабат жанымны. Мәхәббәткә тимә, юлларымны күммә, адаштырма сөйгән ярымны. Уй, хисләрем буран, юлларымда тыман, йыллар каплы юзыган гомерне. Уйлыйм үткәннәрне, сөю исән әле, күңел көтә хаман үзеңне. Аппақ қарлар яуа, ақлық сафлық тілер, дүния бәрхет шәлін ябына. Қарлы сұқмақ бойлар, сүйген ярым келер, яумый тұршы сүйі хақына. Ой, хисләрем буран, юлларымда тыман, йыллар каплы юзыган гомерне. Уйлыйм үткәннәрне, сөю исән әле, күңел көтә хаман үзеңне. Уйлыйм үткәннәрне, сөю исән әле, күңел көтә хаман үзеңне. Күңел көтә хаман үзеңне. Киләсе резидентларыбыз Рәмилә һәм Рәмил Хайретдиновлар. Быел Гашыйклар көнен алар берничә гаилә бергә җыелып, шәһәр читендәге берәр йортта үткәрергә уйлый. Тик бу Рәмилә өчен сюрприз. Шулай булгач, мин әйтмәдем, сез ишетмәдегез.
Sihirledi, sihirledi sirli gözleri. Kulağımda işitiler nazlı sözlerin. Min bəxtli senin bilen birge şağında. Ömürlükə, ömürlükə bulşu yanında. İkəv durmuş yuvarından arası iğren. Ömürlükə yarımı bulup alası iğren. İkəv durmuş yuvarından arası iğren. Ömürlükə yarımı bulup alası iğren. Senin yanda güngülkeyim mehabet size. Yüreğim, yüreğim seni öpübe. Bir kolunda eyde canım atlı gel birge. Benim güne söygen yarım bulşuğay merge. İkəv durmuş yuvarından arası iğren. Ömürlükə yarımı bulup alası iğren. İkəv durmuş yuvarından arası iğren. Ömürlükə yarımı bulup alası iğren. İkəv durmuş yuvarından arası iğren. Ömürlükə yarımı bulup alası iğren. İkəv durmuş yuvarından arası iğren. Ömürlükə yarımı bulup alası iğren. Ömürlükə yarımı bulup alası iğren. Alası iğren. Музыкаль коймак хит парады дәвам итә. Һәр җырчы үз лаеклы урынын алып бара. Киләсе җырлаячак җырчы да берничә баскыч алга күтәрелде. Тыңлыйбыз һәм карыйбыз. Sanıdığaçta ыя qırmay qonar talı bulmasa. Sanıdığaçta ыя qırmay qonar talı bulmasa. Yaşavlarning niyami bor ko'tar kishing bulmasa. Yaşavlarning niyami bor ko'tar kishing bulmasa. Bu seni minim par qanatim, bu seni yanımda gana. Bu seni minim par qanatim, bu seni yanımda gana. Ömür keyler matruza yaratıp tursan gana. Ömür keyler matruza yaratıp tursan gana. Qanatыбыз qayrılmasın turmuş yolun uzğanda. Qanatыбыз qayrılmasın turmuş yolun uzğanda. Min baxtli senin bilen seni yanımda bulğanda.
калганда, мин бәхетле синең белән, сине янымда булганда. Яшәүләрнең нияме бар, сөяр кешең булмаса. Яшәүләрнең нияме бар, сөяр кешең булмаса. Җаныкаем диеп сине ярың көтеп тормаса. Җаныкаем диеп сине ярың көтеп тормаса. Яшәүләрнең нияме бар, көтәр кешең булмаса. Бәгыркәем диеп сине сагынып көтеп алмаса. Гомеркәйләр матур уза, яратып торсаң гына. Гомеркәйләр матур уза, яратып торсаң гына. Җырчы Руслан Трапезников быел гашыйклар көнен сөйгәне белән Дубайда үткәрәчәк. 14 февральгә иң яхшы бүләк сәяхәт итү. Сөйгән ярың белән бергәләп вакытны үткәрү, дөньяның матур җирләрен күрү. Бер-береңә терәк булып яшәүне зур бәхет дип саный җырчы. Шундый матур сүзләрдән соң Русланның җырын куеп җибәрик. Ben bek motor sinen rəsəm İstəlik idim ində Yoxqa şıqdım min kübmən Əzlədim Hələ aşıqdır əzədən Jillərgə uçdım ikən İstəliyin yox irgən Hadaşma
Адабияттагы җырчы яшьрәк чагында гашыйклар көненә зур игътибар биргән. Валентинкалар, бүләкләр алыша торган булган. Ә хәзер алай ук түгел. Рөстәм Гыйльфанов гашыйклар көнен тиздән яз килеп җитәсен белдерүче бер билге дип саный. Дөрестән дә 17 көннән март айы да җитә икән инде. Рөстәм язны көткән арада җырын куеп җибәрик. Aşık süzün жылы көңелің ки Қиынлықтан сақлый тұрған фәрештәмсің Бар дүнияның мәрхәмәтін жиғансыңда Бар изгелік сыйфатлары сыйған сиңа Kəyimini alıştırgan Bu dünyada bikdə əziz yaxın bulgan Apam bitsin Bikdə əziz yaxın bulgan Apam bitsin Qara tünde yaktı ayda yaktırtkanda Salqın günde quyosh bulup жылıtkanda Yalgışkanda yol көрсетіп тыйганда sen Taratmıyша barыбызны жиғанда Жеңелгенә үтә еллар Күңел тулса құшағыңа сыйынып елар Апам bitsin Құшағыңа сыйынып елар Апам bitsin Ağırlıklar, karşılıklar sındırmadı Hıyanetke, süzge uğrun kaldırmadı Barımızga ülgü bulgan, ürnek bulgan Üstelinde her şak dolu nimet durgan Kirek şakta kineş sırap kille olgan Apam bitsin Kineş sırap kille
Безнең Рәсәйдә гашыйклар көненә бүләк ителә торган әйберләрнең иң популяры йомшак уенчык икән. Аннан чәчәк бәйләме, аннан шоколад. Уртача алганда 14 февральгә бүләк алу 2500 сумга чыга. Статистика мәгълүматларын читкә куеп, хит-парадка әйләнеп кайтабыз һәм Зарина Асылкаеваны тыңлыйбыз. Жегеләре шау-шешкәдә, Корын инде матурлык, минем күңелемдә шундый вакытны туктатырлык. Калык шушы матурлыкта, калык шушы шәйләрдә, риза ягын мәхәббәтә, җырлар идем көйләргә. Син генә, син генә, син генә, елмаеркәм көлгәнә, бәхетле булып яшәргә. Син кирәген белгәнә, син генә, син генә, син генә, елмаеркәм көлгәнә, бәхетле булып яшәргә. Син кирәген белгәнә. Таң белән бергә уянып, йөрәк шаклап балында, инде татлы сүзләремне сөйләрмен мин тагында. Яшел чаклы үләннәрдә казың безнең хәзәбез, тик бергә бәхетле дигән жаңа ашсын сүзебез. Син генә, син генә, син генә, елмаеркәм көлгәнә, бәхетле булып яшәргә. Син кирәген белгәнә, син генә, син генә, син генә, елмаеркәм көлгәнә, бәхетле булып яшәргә. Син кирәген белгәнә. Киләсе резидентыбызны каршы алабыз. Ул Инсаф Марданов. Җырчы гашыйклар көненә иң яхшы бүләк нәрсә икәнен әйтте. Дуслар, игътибар белән тыңлагыз. 10 елга бер барлык хисләреңне һәм мөмкинчелегеңне туплап, бриллиантлы йөзек, иң шәп бүләк. Я, Инсаф белән кемнәр килешә? Сез җавап бирә торыгыз, ә без Инсаф Мардановның җырын тыңлыйбыз.
yanarсың, yanarсың. Музыкаль каймак хит парадының югары баскычларына таба атлыйбыз. Анда абыйлы энеле дуэт Акбулат һәм Фуат. Без чын мусульман егетләре сарылы, зәңгәрле, кызыллы бәйрәмнәрне кабул итмибез диләр алар. Теләкләре булса, иң якыннарын бәйрәмсез дә бүләк белән сөендерә икән Акбулат белән Фуат. Егетләрнең фикерләрен ишеттек, клипларын да карыйк. Ак чәчәкләр кебек карлар ява, ак өметләр ява галәмгә. Кышның салкын көне кайнар эре, тылсымын көткәнсә дә күңелгә. Тылсымын көткәнсә дә күңелгә. Яңа ел хуш килә дөньяга. Бәхетләр ява, карлар ява. Яңа ел хуш килә дөньяга. Ак бәхет булып карлар ява. Якты йолдызларны саныйм күктән, юлларым тылсымнан яктыра. Ихлас теләкләрем яңа елга, саулыктан Ходай берүк айырма. Саулыктан Ходай берүк айырма. Яңа ел хуш килә дөньяга. Ак бәхетләр ява, карлар ява. Яңа ел хуш килә дөньяга. Ак бәхет булып карлар ява. Яңа ел хуш килә дөньяга. Ак бәхетләр ява, карлар ява. Яңа ел хуш килә дөньяга. Ак бәхет булып карлар ява. Мәңге шимәс ак чәчәкләр булып, ап-ак карлар ява шәһәргә. Якын нурлар чәчеп сафландыра, хыяллар иңә безнең күңелгә. Хыяллар иңә безнең күңелгә. Яңа ел хуш килә дөньяга. Ак бәхетләр ява, карлар ява. Яңа ел хуш килә дөньяга. Ак бәхет булып карлар ява. Яңа ел хуш килә дөньяга. Ак бәхетләр ява, карлар ява. Яңа ел хуш килә дөньяга. Ак бәхет булып карлар ява. Ак бәхет булып карлар ява. Ак бәхет булып карлар ява. Гашыклар көненә бүләк ителгән открыткалар дөньяда бүләк ителә торган открыткалар арасында икенче урында тора икән. Беренче урында яңа ел открыткалары.
Кешеләр өчен Гашыйклар көненең никадәр мөһим бәйрәм булганы аңлашылады. Шулай булгач, валентинкаларыгызны әзерләп куегыз. Ә без кабат хит-парадка әйләнеп кайтабыз һәм Рифат Зариповны тыңлыйбыз. Хәтеремдә әле жуйылмый, аз бәккәсе саклаган шаклар. Су буенда безне көтәлер күк, тигән бәрәңгеле ушаклар. Әбәт алып төшкән әбиемнең, ипи белән сөтен сагынам. Төшләремдә әле мин еш кайтам, казы бәфекәле сабыр шагыма. Әбиемнең ипи белән сөтен сагынам. Төшләремдә әле мин еш кайтам, казы бәфекәле сабыр шагыма. Шул бәкәләр кебек тезелешеп, чыгып китте гомер юлына. Хәтирәләр калка күңелемдә, Аз каурые алсам кулыма. Әбәт алып төшкән әбиемнең, ипи белән сөтен сагынам. Төшләремдә әле мин еш кайтам, казы бәфекәле сабыр шагыма. Әбәт алып төшкән әбиемнең, ипи белән сөтен сагынам. Төшләремдә әле мин еш кайтам, казы бәфекәле сабый шагыма. Урап кайттым шишмә яннарыннан, бәпкә саклаучылар эзләдем. Су буйлары инде тынып калган, ширем баскан ушар эзләрен. Әбәт алып төшкән әбиемнең, ипи белән сөтен сагынам. Төшләремдә әле мин еш кайтам, казы бәфекәле сабыр шагыма. Әбәт алып төшкән әбиемнең, ипи белән сөтен сагынам. Төшләремдә әле мин еш кайтам, казы бәфекәле сабыр шагыма. Төшләремдә әле мин еш кайтам, казы бәфекәле сабыр шагыма. Казы бәфекәле сабыр шагыма. Беләсегез килсә, Финляндиядә 14 февраль дуслык көне дип санала икән. Анда яшәүче кешеләр сөйгән ярларына гына түгел, ә якын кешеләре белән бүләкләр алышалар. Ә безнең Рәсәйдә дуслык көне 30 июльдә үткәрелә. Һәр илдә дә бәйрәмнәр төрлечә үткәрелә. Безнең хит-парадта да җырчылар һәр атна сайын төрле баскычларда була. Җырчы Эльвина да хит-парадта үз лаеклы урынын алды. Тыңлыйбыз һәм карыйбыз. Китеп барам телгәләнгән җанны, төзәткәләп каурый канаты. Гомер буе яратырмын диде, яратмадың ахрысын атты.
Barmışsın iken qabattan Bularım iken dünya yüzlerinde Sineminde şaşıp yaratkan Gidip baram seninle Aram şartla varlar Yalnızlarının yarısız yaşamına Gayıple bittiyle Gidip baram Esin tuktat meni yolg'ish odimdan Angla shuni tik bizgina tugil Turmush suqmag'anda obinga Gidip baram seninle Aram şartla varlar Yalnızlarının yarısız yaşamına Gayıple bittiyle varurlar Gidip baram seninle Aram şartla varlar Yalnızlarının yarısız yaşamına Gayıple bittiyle varurlar Yalnızlarının yarısız yaşamına Gayıple bittiyle varurlar Музыкаль коймак тапшыруның киләсе резиденты Илшат Сафин. Ул әле үз насыйп ярын тапмаган, йөргән кызым булса, кич белән берәр кафега барып, кара-каршы утырып, чәй эчәр идем. Һәм бүләккә берәр чәчәк бәйләме бирер идем ди җырчы. Илшат, бу хыялың һичшиксез чынга ашар. Бәлки әле быел нәкъ менә 14 февраль көнне үз ярыңны очратырсың. Илшат Сафинның үзен тыңлар вакыт та килеп җитте. Игътибар экраннарга. Ey seni yaşlı, güzel yaşlığımdı Jırlarıma kuşup jırlayman
Мен сынаудан тұрған тұрмашымынан Бұ дүниядан қишта туймайман Ғөмір, ғөмір, ғөмір өте берсін Ұфтанмаймын йыллар өткәнігә Яшим солым қамыда бақытлымы Қияшлы күннәрім күткәндә Ғөмір, ғөмір, ғөмір өте берсін Ұфтанмаймын йыллар өткәнігә Яшим солым қамыда бақытлымы Қияшлы күннәрім күткәндә Вақыты деген ғөмірді кәрмәші Құттамыда алыға егірі Осыны дейіп яшәгәннәр генә Алары барысына да өлгірі Ғөмір, ғөмір, ғөмір өте берсін Ұфтанмаймын йыллар өткәнігә Яшим солым қамыда бақытлымы Қияшлы күннәрім күткәндә Жәйләре үтеп, күзләре килсәләр дә Яшьлек языларымда каламын Язмышы җилләренә мине ярып Киләчәккә атлап барамын Ғөмір, ғөмір, ғөмір өте берсін Ұфтанмаймын йыллар өткәнігә Яшим солым қамыда бақытлымы Қияшлы күннәрім күткәндә Ғөмір, ғөмір, ғөмір өте берсін Ұфтанмаймын йыллар өткәнігә Яшим солым қамыда бақытлымы Қияшлы күннәрім күткәндә Яшим солым қамыда бақытлымы Қияшлы күннәрім күткәндә Музыкаль каймак хит парадының резиденты Илнат Фахруллин. Ашыклар көнен бәйрәмгә санамый. Тик шулай да мәхәббәт атмосферасы булгач, ул читтә калмый. Яшьрәк вакытларында Валентинка биргән булсак, хәзер үзебезнең йөрәкне ди җырчы. Илнат менә нәк сөйгән ярына рәхмәт әйтеп, җырда яздырган клип та төшергән. Ул клипне хәзер куеп җибәрәбез. Тормышымда татлы язмыш тик син генә. Син бит минем
Yazmışımны yazılı etken Рәхмәт сиңа пары булганы өчен иркән. Күңелләрдә җырлар туа син булганда. Бу дөньяда шулай яктыдыр син булганга. Йөрәкләрдә һәр чак кояш син булганда. Яшәүләре үзе бәхет син булганда. Күзләремне нурландырган улы син генә. Сөюемә канат куйган тик син генә. Бер сүз дәшәм яратамын сине генә. Минем өчен син бит җаным тик бер генә. Күңелләрдә җырлар туа син булганда. Син булганга. Йөрәкләрдә һәр чак кояш син булганга. Яшәүләре үзе бәхет син булганда. Яшәүләре үзе бәхет син булганда. Син булганга. Йөрәкләрдә һәр чак кояш син булганга. Яшәүләре үзе бәхет син булганга. Син булганга. Кайнар яңалыклар, тапшыруларның һәр чыгарылышлары, төрле уеннар, конкурслар, булар барысы да безнең интернет шилтәрендә. Кирегез, укыгыз, язылыгыз. Музыкаль каймак хит парадының бу атнада җиңүчесе кем булачак? Инде беләсезме? Башта барлык резидентларыбызны карап чыгабыз, аннан абсолют лидерның исемен яңгыратырмын. Yazlar bulur gönül günlerime, nazın bilem bir karattım, mınsı gözlerine min aşıkman, söyle gözlerini yarattım. Oy hislerim buram, yollarımda tımam, yıllar kapı yüzüğanı ömürne.
болғанда, мен бақытлы сенің білән, сені янымда болғанда. Жиллерде Адашма жиллерде Жил долуда үйірмелерде Адашма, адашма Ашанма Бар дүнияның мәрхәмәтін жиғансында Бар изгелек сыйфатлары сыйған сиңа Әткәй белән әнекәйімне алыштырған Бу дүнияда бик тә ғазиз яқын булган Апам бит син Бик тә ғазиз яқын булган Апам бит син Sen gene, sen gene, sen gene Yılmayırken külgene Bәхетле болып yaşarken Sen kiregen bilgene Şeşenine jillerge, jillerge, jillerge Taratıp üdesin direninden Яңа ел хуш килә дөньяга Ак бәхетләр ява, карлар ява Яңа ел хуш килә дөньяга Ак бәхет булып карлар ява Әбәт алып төшкән әбиемнең ипи белән сөтен сагынам Төшләремә дә әле мин еш кайтам казы бәфекәле сабыр чагыма Китеп барам сиңа Арам шартка борылып Ялгызларның ярсыз яшәвенә Гаепле бит иле Гомер, гомер, гомер үтә бирсен Уфтанмыймын еллар үткәнегә Яшим сулыйм хәмидә бәхетлеме Кояшлы көннәрем көткәндә Күңелләрдә җырлар туа Син булганда Бу дөньяда шулай яктыдыр Син булганга Йөрәкләрдә һәр чак кояш Син булганга Яшәүләре үзе бәхет Син булганда Ә сез белә идегезме? Италиядә гашыйклар көнендә иң популяр бүләк булып шоколад санала икән. Ул әлбәттә йөрәк формасында. Нәрсә бүләк итәргә дип баш ватасы юк. Туктагыз. Италияга күченергә ашыкмагыз. Бу бары тик хыялда гына калсын. Динә Валиеваның җырындагы кебек. Игътибар экраннарга. Мен сенің
Yürekten utalып şifalı dönürdüm. Qarashım şakırdı yırıqqa Hıyalım izgilim jetermi Hızaqqa Gitme hıyal Gitme Dağlara Yazmışımda Nege tabılmadı Gitme hıyal Gitme dağlara Yazmışımda Nege tabılmadı Sen meni küttürme Kelip çık yoluma Şu kadar susadım nasıl acılığına Yaratam diyermen karşına yıgırım Yaşar biz var bulup pekitken Dürünüp gitme hıyal Gitme dağlara Yazmışımda nega tabılmadı Gitme hıyal Gitme dağlara Yazmışımda nega tabılmadı Gitme hıyal Gitme dağlara Yazmışımda nega tabılmadı Гашыклар көнендә җырчыларыбызның нәрсә эшләячәген белдек. Бүләкләр исемлеген төзедек. Сау булашыр мизгелләр дә килеп җитте. Сез музыкаль каймак тапшыруын карадыгыз. Аның алып баручысы мин Лилияна Ирназарова. Киләсе очрашуларга кадәр сәламәт булыгыз, бәхетле яшәгез. Пока-пока. Thank you.